Биредә безнең Сабитовлар шахмат уйный. Шулаймы, Руслан? Руслан белән бергә кем уйный? Максим. Индира, син уйный беләсеңме? Беләм. Я шахматтан беренче урын алдым. Кайда алдың син аны? Шахматта? Ярышта идеме ул? Ярышта. Мәктәп күләмендәме, район күләмендәме? Район күләмендә. Беренче урын алдың. Башкаларыгызның бармы анда уңышлары? Юк. Эшләп микән, Руслан? Икенче линияда бар. Мәктәп күләмендә ни бар? Чаңгы ярышында беренче урыннар. Ага, молодец. Максим. Син дә чаңгыдан бар. Өченче урын. Альфред, син мәле бу? Артем. Альфред белән Артемны бутыйм инде мин. Артем. Синең нинди уңышлар бар? Булачак, әйме? Алина. Алина дигән кызыбыз. Нәрсә ярата микән? Бию. Биюгә йөрисең. Ярар. Монда безнең кызлар. Карагыз әле миңа. Лилия белән Риана. Алар безнең шашка уйнарга тотындылар. Сезнең нинди уңышларыгыз бар, кызлар? Мин җырларга яратам. Лилия. Мин көрәштән икенче генә урын алдым. Көрәштән. Кайда ул? Малайлардан бәстә ул. Менә бит. Районда 200 грамот тап кайтты ул. Кем менә монда безнең әллә Артем, әллә Альфред. Альфред, синең нинди уңышларың бар? Син нәрсә яратасың? Шаңгыда ярышалар алар, әйбит. Кем гаражда эшләргә ярата ул? Молодец. Менә шундый Сабитовлар гаиләсе бу. Алфред менән тоже. Әле монда барысы да түгел.